Очень хөрмәтле тыңлаучылар. Абайсызлар шоуы. Икенче альбомына карата минем уйларым, Фикерләр, хис кичерешләрем. фактик, мизгелләр. Икенче альбомын язган чор ул дөнья үзгәргән һәм чарасызлык чоры дип әйтер идем минем өчен шәхсән. Беренче 18 альбомы чыкканнан соң инде 4 ел узды менә. Әлбәттә без 4 ел буе язып утырмадык. Ул бүленеп эшләнде. Күбесенчә инде менә 2023-2024 аралыгында инде һәр трек турында Вакыйгалар агымын безнең белән күзәтә. Беренче керештән башлыйбыз. Кереш ул радио тулкыннарын тотып шайтып яздырылды. Безнең дә шундый шыгыр килә торган. Радио алгыч бар инде. Һәм мин көннәрнең берсендә шайтып туктам. Радио тулкыннардагы сүзләрне яздырдым һәм музыканы кискәләгәч алар менә шундый бер шәкелгә килделәр. Анда сезне сәламлыйлар, альбомның кайбер эчкәлекләре әйтелә, вазыят агышы китерелә. Безнең Татарстанның җирле радиосыннан алып баручылар тавышлары яңгырый. Шулай ук безнең иптәшебез, танышыбыз Зөлфиянең тавышы яңгырый. Ни өчен без аны кертергә булдык? Чөнки без Нияз белән еш кына шаяртырга яратабыз. Безнең бит инде ничек ияләшкән гадәттә Татарстанда гомумән татарлар урыс телен кушып сөйләшергә яраталар. Без аны татрус дип атыйбыз, ул телне Нияз белән. Һәм без еш кына үзара язышканда аны кулланып шаяртабыз инде. Моның бер сәбәбе шул, Зөлфиянең бу фразаларын алуның сәбәбе. Икенче сәбәбе инде Нияз хәтерләде аны. Зөлфия безнең 18 альбом чыккач та аны бик еш тыңлыйм. Гел кулакчында шул 18 альбом яңгырый дип әйткән булган икән. Шуңа күрә аңа шундый мәдхия дип әйтик инде. Композиция ягыннан да менә бу керештә безнең төкәнү җырындагы бер тавыш эффекты яңгырый. Шулай итеп без шундый быҗыра композиция төзүдек булып чыга инде. Кырмыскалар мондагы инде аякны әчеттереп сөя башлаганнар. Рәхәт түгел. Рәхәт түгел трегі инде бер үк вакытта кызык та шундый. Һәм икенче яктан ул бик моңсу трек. Шуңа да ул төрле шартларда тыңлана ала. Ягъни хамелеон кебек инде. Шулай бер төстә, икенче төстә. Минем өчен бу шундый мем җыр, мем трек. Беренче чиратта, чөнки без аны шул кызык өчен яза башлаган идек буга инде. Гүзәл белән минем язышкан әңгәмәдән Телеграмнан аудионы кертергә булдык. Безнең өчен вакытта кызык булып тоелды. 21 елның 19 августында җибәрелгән булган миңа Гүзәлдән. Янда артык әллә ни үпкәләп торган әйбер язмаганмын да инде. Ул Гүзәл шагыйрә буларак, шундый нечкә күңелле кеше буларак, миңа бераз үпкәләп ул аудионы яздырып җибәргән. Бит Волк Sample эшләнде. Бер апай шунда пишмакта чыгачак. Волк Sample. Бу иң беренче языла башлаган трек. Теге заманнарда дип әйтик, шулай бит. Әйтергә кирәк, рәхәт түгелдә тарафның элекке яңгырашы һаман да ишетелә. Чөнки әле минем укулеле дә яңгырый, укулеле партиясе дә. Калган трекларда без инде укулеле кулланмадык. Күкә. Чиратта безнең күкә. Волк Sample'да шулай ук эшләнгән аның бите. Аннан тыш әле волк модульләрдә кулланылды. Ягъни анда бас һәм кайбер тональ тавышларны чыгардым мин. Шундый кичкенә генә чыбыклар белән син инде патчалар җыеп эшлисең, шундый чиркиләр очкан тавышта чыгарып банда аналар чүпиләр монда. Күкә җырының идеясе 22 елның кышында туды. Мин кайтып килгәндә Татарстанга, без Нияз белән мин яллап торган фатирда идек. Индидер электрон трек тыңлаганда Ниязның илһамы килде дә, ул спонтан рәвештә туган сүзләр. Анда чаңгы чыжлавы тавышы иң беренче яздырылды. Нияз миңа җибәрде дә. Чаңгы тавышларын аны шушы басуларда йөреп, кышкыны яздырган идем үзем. Трекның идеясы мин бию торган электрон музыка жанрлары белән кызыксына башлагач башланды дип әйтик. Иң башында туган рефрен чаңгым минем карьяла, икенче тәүлек карьяла. Озак кына текст язып миңа тыңгылык бирмәде. Инде мин чормада яткан карьяла чаңгысына ничә тапкыр менеп карадым, әмма текст һаман тумый иде. Бу тректа әйтеп китәргә кирәк, Телсез күкә әсәреннән илһамланган текст яңгырый, аны Нияз язды. Шуңа күрә бу трек күке дип атала да инде. Тасвирлана. Совет Фин сугышы. Мин вокал булган ике җырның берсе бу. Ул вокал тиз туды.
тиз яздырылды. Шул ук Нияз язган сүзләрнең берелешен җырлыйм мин анда. A1 Trigger деген плагинны кулландык. Ул менә теге беренче тапкыр кулландык без аны, ул вокалны өздереп яңгырата инде. Текстта бу сүзе еш кулланыла, аның төрле мәгънәләре бар. Кемнәр белми, бу ул парны да аңлата. Күке трегендә миңа иң ошаган җире кульминациядан соң булган җире, анда безнең бит туктап күке тавышы яңгыраганнан соң Илдар абый идеясе буенча төздек без. Анда битне бераз үзгәртте ул. Иң шундай грувлы җире дип әйтер идем мин шәхсән. Көннәрдән бер көнне миңа DM-га килде шундый хат. Анда язылган иде, мин сине төштә күрдем, аниме яратасыңмы дип яздым дигән. Шулай аралашып китеп, мин үземнең башында туган образга гашыйклык шытты. Минем башта туган образга. Шундый бер төрле илһам кичердем. 2 трекка анда текст туды. Берсе аның шушы күке булса, икенчесе текену. Трекның ортасында күчеш кирәк иде. Һәм шул күчешне уйлаганда, тавышларны эзләп утырганда инде матур бит туды. Матур бит треги. Монда да минем өчен шундай ярым мем трек. Әмма шул вакытта ул җитди һәм альбомда иң якты. Аны Илдар абый да әйтте инде. Менә бу сезнең калганнарына аермалы буларак шундай якты трек. Әйдәгез аны караңгылатмак дип ул безнең миксинг һәм мастеринг ясаган кеше. Монда дагы реаль аудио хәбәрләргә нигезләнеп эшләнде бу. Моны эшләгән дәвердә инде гашыйклык безнең җырыннан кутыласы килептер. Эмоцияләрдән качу теләге беләнме, трекларда төрле инструментларны кулланасы килмәде бәк, кулланылмыйча автоматикарак икәс килде. Механик селкенүләр, биетергә сәләтле, шулай ук начар уйларын онытып, бийсең, тәнгәдә хәрәкәт, ягъни файда син селкенәсең, хәрәкәттә бәрәкәт. Матур битнең текстына килгәндә, матурлык әсәреннән илһамланып Нияз аның берелешен укыды. Башта Нияз тәкъдим итте ул текстны кертергә, әмма шул вакытта ничектер шулай туры килде. Мин үзем дә матурлык әсәрен яңадан укыган идем. Елый, аның бер моменты бар, шул ахырына таба буга инде. Күз яшьләре дә чыкты, хәтта анда матур бит ул дип кычкырасы килә дип яза, яники шул җире бик илһамландырды мине дә. Һәм ничектер бер вакытта без аны шулай синхронлаштык та Нияз белән. Шушы әсәргә дә бәйләргә булдык. Аңарчы инде Нияз кыз белән язышкан чаттан ул аудиоларны кулланды. Biz аларны кискәләдек. Һәм инде минем вокал туды. Мин анда шушы матурлыкның текстының берелешен инглизчә һәм алмача тәрҗемә иттем. I want to scream, she's beautiful дип әйтәм. Һәм sie ist doch schön дип алмачага да тәрҗемә итәргә булдым, чөнки ул татар телендәге мәгънәне дөресрәк, төгәлрәк тапшыра. Аудио хәбәрләрдән тыш үземнең халәтемне күрсәтәсе килде. Мин еш кына үземне авылда калган ялгыз өйләр кебек хис итәм. Уйлап микән инде ничектер мин очраклы гына юлыктым кебек Еникинең әсәренә, матурлык әсәренә. Анда шундый бер эпизод бар, и сурәтләнә, һәм мин шуны укып чыктым. Үземнең сөйләшү тизлегендә. Ягъни без аны тиз әйтмәдек тәген, әкрен әйтмәдек тәген. Бар дигән ничек бар, шулай мин шулай тиз генә укып чыктым. Текәнүне без иң ахыргы буларак яздык. Менә 2024 елның язында язып бетердек. Безнең сүз уңайыннан треклар тәртибе менән без аларны ничек яздык, шул тәртип буенча төзелгән инде альбомда. Мин аны башта ничектер язып бетергәч калган треклардан көчсезрәк дип кабул иткән идем. Әмма хәзер тыңлыйм, менә ул ничектер бәлки иң көчлесе дип әйтергә дә булыр иде. Бу трек минем өчен гафу, кичерү сорау, сорый алмаганнар өчен дә, галәмнән үзем өчен дә. Альбомны тыңлаучы бәндәләрнең дә хата кимчелекләре ярлыкансын. Текәнү бераз паузадан соң язылды. Ягъни мин Владивостокка киттем сәяхәткә. Аңарчы инде бит ятлаш 30% әзер булгандыр. Шулай бер йөреп кайтасы килә, ерак көнчыгышка китеп йөреп кайтканнан соң мин моңа алынырга булдым. Иң беренче итеп Нияз аның текстын язган иде. Һәм ул текст минем өчен нидер шит темага кебек тоелды. Мин аны аңламадым башта. Нияз кулланган кайбер сүзләрен дә хәтта сүздән карагач та мин аңлап бетермәдем аның ни әйтергә теләгәнен, әмма ахыр чиктә без синхронлаштык Нияз белән. Бер заман Нияз бит белән синтны җибәрде. Менә шул үзәкне мин бик нык ошаттым. Кызык фактлардан бу тректа безнең казак теле дә яңгырый.
инглиз теле белән бер рәттән һәм татар теле белән бер рәттән. Мәгънәви яктан бу трек шундый күп катлы дип әйтергә була. Анда Татарстанда, Казакстанда, Америкада бар. Аларның реалияләре күз алдында тотыла инде. Безнең икебез өчен дә гомумән һәр яшь кеше өчен мөһим булган темалар яктыртыладыр. Бу трек сайлау турында дип әйтер идем мин. Һәм чарасызлык һәм әйтеп китәсем килә. Бу трек кына түгел, гомумән альбом үткәндә булганнарны кичерергә өнди һәм бу үткәндә булган вакыйгалар бүгенге тормыш белән идарә итмәсен өчен хисләрне тышка чыгарырга өнди. Тыңлаучыларның фикерләрен дә ишетергә кызык булыр иде. Алар ничек күрәләр, нинди хисләр, кичерешләр тудыра бу треклар аларда. Бу минем өчен бик мөһим буларны белергә. Биетә торган жанрларда BPM аеруча мөһим роль уйный. DJ-лар моны беләдер инде әлбәттә. 133 BPM турында белмәсәгез, колагыгызга кирләп куегыз, мыегыгызга чорнагыз. Халыкны озаграк биетеп торасыгыз килсә, озаграк шул эффект аласыгыз килсә үзегезгә, алардан ормыйча шулай биеп торасыгыз килсә, 133 BPM-ны кулланыгыз. Безнең ике тректа шул BPM кулланылды. Тышкы килгәндә мин башта Ниязның идеясын ясалма фәһем һәм 3D модельләр кулланып ясаган идем. Килеп чыккан шул нәтиҗәсен ошаткан идем үзем ясаган әйбернең. Әмма Нияз ошатып бетермәде һәм безнең таныш, безнең иптәш кыз Йолдызга кушты ясарга. Аның Instagramда бик матур рәсемнәре бар. Мин аны күрмәгән булганмын икән. Нияз инде аны белеп, шул аның стилендә безнең тышык ясалды. Ул аны бик матур дип ясап чыкты. Йолдыз, рәхмәт сиңа. Карыйсың икән. Нәтиҗәне бик ошаттым инде. Минекенә караганда күпкә матурак килеп чыкты ахыр чиктә. Менә күрәсез, минем янымда яшь агач, тышлыкның идеясы миңа шундый девайслар кулланып эшләнгәч, менә шулардан илһамланып киттем мин. Анда кичкенә генә шундый борылып торган уклар, теге Волка Sample-дагы, Волка модульләрдә дә бар ул. Һәм шундый патчлар, ягъни без карар кылдык, менә шундый кнопларны инде куеп, борылып торган төймәләрне, заны шундый электрон агачның тамыры, ягъни кәүсәсе иттек, һәм ул тамыры күренми инде шулай бит. Агачның ботаклары ул модульләрнең чыбыклары. Ягъни бу ниндидер бер электрон агач. Һәм инде без менә шулай аның кырында анда карап басып торабыз. Шундый бер эстетик ләззәт алырга мөмкин. Минимальрәк итәргә тырыштык. Гомумән безнең иҗатта агач аерым роль уйный, минем тормышта да миңа агач утыртырга ошый. Лейбл. Иң соңгы мәсьәлә булып безнең лейбл табу иде. Без аны инде аның турында уйлый башлаган идек баштан. Башта Алман лейблларына мин эзләп тә карадым, язып та карадым. Шулай да без лейблны сайларга булдык кыргызларныкын. Безнең бар иде ике вариант. Казакстанның Өзен лейблы яисә Корылтай Music лейблы, Кыргызстандыкы. Узак барды ул. Аралашып күрербез ни булыр. Безнең инде Үзәк Азия аудиториясына чыгасыбыз килде. Лейблдан бик тормыйдыр да инде аның нәтиҗәсе. Әмма шулай да. Аннан соң шундый фикер бар. Безнең беренче альбомга карата яңгыраган иде бу бит манго. Ягъни татар җирендә үскән манго. Чит илдән кергәнне була турып, кирәкме сезгә монда үскән манго дигән фикер иде. Күз алдына китерсәк, үзебезне Татарстанда үскән манго дип инде. Чит илникенә караганда ул зәгыйфрәк дип уйларга мөмкинсең, шулай бит. Менә безгә ул зәгыйфлекне кичерү кирәк, чөнки без аны кичереп шул халәтне аңлагач кына алга таба бара алабыз кебек миңа. Шуны әйтеп китәргә кирәк, бу альбом безнең онлайн эшләнде. Беренчесеннән аермалы буларак, без Нияз белән бит инде Нуртада безнең база бар иде. Мәктәптә җыела идек һәм очрашып эшләү бөтенләй башка. Безнең эш тизрәк тә бара иде һәм эш түгел инде ул. Иҗат моментта ниндидер туган идеяны җиткерәсе килә җиңел генә, әмма ул җиңел генә килеп чыкмый онлайн эшләгәндә. Без әле Zoom-да эшлибез, анда ниндидер тоткарлыклар бар.